Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 16 февраль сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Хәдичә Гыниятова 30 елдан артык Татар дәүләт опера һәм балет театрында әйдәп баручы солистка булып хезмәт итә. 6-нчы операсында Тузгак, Айдада Амнерис, Царская невестада Любаша, Евгений Онегинда Ольга һәм башка бик күп тамашачы күңеленә кереп калырлык рольләр иҗат итә. Иҗади тәҗрибәсе белән уртаклашып, дистәләгән укучылар тәрбияли. 7 гыйнвар көне җырчы арабыздан мәңгелеккә китеп барды. Бүгенге тапшыруыбызны Татарстанның халык артисты Хәдичә Гыниятованың якты истәлегенә багышлап, безнең телевидение фонында сакланган аның видеоязмаларын тәкъдим итәбез. Хәдичә кичкенәдән үк җырлый башлый. Ләкин беренче мәртәбә музыка җыр сәнгатенең нечкәлекләрен Татпром совет клубы каршындагы хорга йөри башлагач иренә. Яшь җырчыга музыка училищесына, аннары консерваторияга юл ачыла. Хәдичә укыган чагында ук төрле шәһәрләрдә үткәрелгән концертларда катнаша. Анда уңышлы чыгыш ясап, илһамланып кайта. 1964 елда Казан дәүләт консерваториясын уңышлы тәмамлап, театрда эшли башлый.
вас разметал, разбудил. Беспокойно, как вы, бьется сердце в груди.
Ты выходишь к волжским берегам, серебром окатывает ноги. Ты проходишь по лесной дороге, изумруд травы ласкает ноги. Татар сәнгатендә якты эз калдырган Татарстанның халык артисты Хәдичә Гыниятова исеме күңелләребездә мәңге сакланыр. Исән, имин булыгыз.